Мин сезгә ничек булыша алам? Оба өзі, не шулкадыр кызусың? Чөнки сез Җир шарының иң эссе ноктасы Әл-Азизия каласында. Нәрсә? 1922 елның 13 сентябрендә бу шәһәрдә һава температурасы 66 градуска җиткән. Бүген алай ук эссе түгел, нибары 39 градус. Берәр салкынрак җир юкмасың? Хәзер эзлим. Рәхим итегез. Аймякон. Бигрәк салкын. Кайда минем казаным? Алиса, коткар! Казан Россиядәге шәһәр, Татарстан Республикасының баш каласы. Менә монысы үзебезчә инде. Теге салкын җир кайда дидең әле? Төньяк ярымшардагы иң салкын урын Якутияның Аймякон авылы. 1926 елда анда -71 градус булган. Котышкай. Бу әле рекорд түгел. Җир шарының иң суык урыны Антарктидада, Восток станциясендә -89 градус теркәлгән. Андый салкын урыннар кирәк миңа. Менә хәзер берәр диңгез яры булса иде. Хәзер эзлим. Ак диңгезгә алып бара алам. Мин риза. Нигә тагын салкын инде монда? Ак диңгез, Төньяк Боз океаны диңгезе. Кышын ул боз белән каплана. Алисе, ярар, бер исеңә төшерермен әле бу шартуны. Кайтар мине җылы урынга. Зинһар ачуланмагыз. Әйдәгез, мин сезне дөнья могҗизасы булган урыннар белән таныштырам. Сиңа әйдә дияргә дә куркам инде мин хәзер. Ярар, карыйк. Бу Бөек Кытай стенасы. Аны безнең эрага кадәр үк төзегәннәр. Әлеге дивар кеше куллары белән ясалган иң зур корылма булып исәпләнә. Озынлыгы 8800 километрдан да артык. Аны хәтта хәлемнән күреп була. Шаккатка шәп. Тагын кая барырга телисез? Мисыр пирамидаларын күрәсем килә. Хеопс пирамидасы. Мисырдагы иң зур пирамида. Борынгы язмалар буенча аны 20 ел чамасы төзегәннәр. Ул 2 миллионнан артык зур ташлардан тора. Бер ташның авырлыгы 3 тонна чамасы. Ул чакта көчле краннар да булмаган бит. Бу пирамидаларны ничек төзеделәр икән? Бу хакта галимнәр әлегә кадәр уртак бер фикергә килә алмый. Бу нинди таш? Шөвәли әфәнде, сез нишлисез? Истәлек өчен бер таш алып кайтырга кирәк бит инде. Бу Мисырның мәдәни һәм табигый байлыгы булып санала. Аэропортта сезне зур суммада штрафка тартырга мөмкиннәр. Алай икән, анысы да бар мине әле. Әлбәттә, һәр дәүләтнең язылган һәм язылмаган законнары бар. Аларны ил халкы да, кунаклар да үтәргә тиеш. Нинди закон инде ул мәсәлән? Әйтик, Сингапурда урамда чүп ташларга ярамый. Югыйсә, мин шапшак дигән язу тагып, урам юарга туры киләчәк. Охо, үзләре таксыннар шул язуларын. Авызыгызны да үлчәп ачарга киңәш итәм. Монысы нигә тагын? Кайбер илләрдә, әйтик, Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә сүгенгән өчен хәтта төрмәгә утыртырга мөмкиннәр. Аңлашылды. Димәк, сәяхәткә чыгар алдыннан үзең барасы җирнең законнарын өйрәнергә кирәк. Венециягә барсагыз, андагы күгәрченнәрне ашатмагыз. Уф, әле ярый төш кенә икән.